вот эта вот конкретно модель умной теплицы. Мында келуші балалар компьютерда гына ойнамай үзләре программалар яза. Казанда 30 августта ачылган IT паркта цифрлы тормыш кайный. Балалар һәм өлкәннәр өчен монда нинди мөмкинлекләр булуын депутатлар килеп күрде. Уже сейчас в тестовом режиме можем оплатить цифровыми активами. Шушында ук аларга цифрлы акча белән түләп була торган кофе аппаратын тәкъдим иттеләр. Кофе аппаратта QR-код бар. Шул QR-кодтан биржага чыга. Һәм биржада уже криптовалюта белән яки цифрлы актив белән түли. Аннан кофе алады китә. Цифровой актив, криптоэквайринг коша олыштырыла һәм миңа эшмәкәргә уже рубль килә. Криптовалюта куллану хәзергә тыелмаганда рөхсәт тә юк. Мондай аппаратларны гамәлгә кертү өчен закон кирәк. Эшмәкәрләр бу фикерне депутатларга җиткерде. Мы видим, что сегодня с поддержкой происходит тотально. Но Минфин считает, что в сегодняшних условиях мы могли бы, не знаю, кофе купить за крипту и майнинг, скажем, у нас очень много электростанций, на которых мы можем майнинг сделать. Яңа мөмкинлекләр, проектлар белән танышалар, цифрлаштыру елына нәтиҗә ясыйлар. Быел гына да 100дән артык чара уздырылган. Электрон хезмәтләр кулланудан социаль-икътисади файда 17 миллиард сумга җитә. Яңа инфраструктура IT проектларына 3,5 миллиард сум акча тотыла. Цифрлаштыру елын игълан иткәндә бу тармак барлык кешеләргә дә ачык булырга тиеш дигән идек. IT хезмәткәрләргә генә түгел, әтиәниләр өлкән буын үз эшен ачарга теләүчеләргә бу тармак һәр кешегә яңа мөмкинлек бирергә тиеш. Бүген республикада IT тармакта 40 меңнән артык белгеч эшли, уртача хезмәт хакы 70 мең сум. Ел башыннан 3%-ка арткан. Белгечләргә ихтыяҗ зур әле. Моның өчен илдә дә, республикада да шартлар тудырыла. Без исә үз чиратыбызда инновацияле кадрлар тәкъдимнәрне гамәлгә кертү өчен эшлибез. Бу алга таба зур бер адым. Үз вакытында без югары технологияле укыту үзәген булдырган идек. Ул сәламәтлек саклау тармагын нык үстерде. Бу IT паркта әлеге өлкә өчен үсеш ноктасы булачак. Быел республикада IT продукцияны сатудан кергән табыш 130 миллиард сум, узган ел белән чагыштырганда 15 миллиард сумга күбрәк. Гөлназ Сайфетдинова, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы.